Уйлавымча, театр бүтін әлмәтне дә үз ішіне сыйдыра ала. Бары тик теләк белдерүчеләр анда шул театр эшенә кирип иҗат итүчеләр, яшәүчеләр, теләк белдерүче булсын иде дигән теләктә. Миңа ничектер рәхәт. Мин әллә шәһәрдә үскәнгә, менә һәр вакыт мин көнләшә идем һәм кызыга идем. Теге мәктәптә каникуллардан соң җыелалар укучылар, үзара сөйли башлар. Һәрберсе үз каникулын авылда ял иткәнен сөйли. Ә минем теге үз авылым булмагач, мин һәр каникулларны шалда үткәрә идем. Кешеләр киресенчә кече шәһәрләрдән олырак шәһәрләргә күчәргә ниятләнәләр, тырышалар. Ә мин киресенчә олы шәһәрдән миңа шул хәтле рәхәтне, кызганычка каршы менә Әлмәттә татар жанлы, менә шундый Казандагы яшьләр белән чагыштырырлык андый яшьләр ни өчендер менә күңелемдә, хәзер уй фикеремдә тумый. Ни өчен киңәш бирә алмыйм, чөнки минем бер туган абыемның кызлары, без татарча сөйләшәбез. Менә Мәрьям олы кызы кинода төшкән минем белән татарча сөйләшә иде. Менә безнең бит инде гаилә, мин татарча тыңлый җавап бирә. Бер ай булды. Балалар бакчасына китте. Бер ай булды. Татарча сине тыңлый, русча җавап бирә. Татарча әйтсәң, әйтми. Барыбер үзенчә русча әйтә. Шуңа күрә аңа карыйм да, менә ничек киңәш бирәсең? Ләкин мин реалист. Шуңа күрә минем уйлавымча, хәтта татар жанлы милләте өчен җанын, тәнен биргән шәхесләр дә кызганычка каршы саклап кала алмый. Татар менә китапларын укырга тырышам мин. Мин гомумән рус китапларын бик сирәк укыйм. Бәлки шул да тәэсир итәдер. Татар китапларын бик, мин татар җырларын тыңларга яратам. Татар киноларын. Менә монда икеләнәм, карарга яратам дип, яратам, ләкин алар аз. Шуңа күрә теге авыз тутырып, татар киноларын карарга яратам дип әйтә алмыйм. Кайда син, минем сөюем? Сиңа юллар бар микән? Ул юллар узын микән? Ул юллар бик тар микән? Сөю бәхет юлы микән? Сөю наз юлы микән? Әллә инде сөю киек каз юлы микән? Киек казылар юлы микән? Ул сөю тулы микән? Сөю безне буйсындыра, без сөю кылы микән? Ничек адашмаска икән шул сөю юлларында? Ул сөюгә бара җырчы мәхәббәт җырларында. Аның җыры кемнең генә үзәген үзәр икән? Җырчының үзенең җаны ничекләр түзәр икән? Сөю табыла икән ул, җанга кагыла икән. Сөю хисе көтмәгәндә кинәт кабына икән. Шул сөю утларында мәңге янасы микән? Җандагы төзәлмәс яра шуның газабы микән? Монда бар да буталган, сөюе, газабы да, булмыйдыр сөю юлының башы да, азагы да. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.